Исәнмесез, классташлар. Мин сезне сагындым, яратам, күрәсе килә, очрашасы килә. И Хәмит абыйның юбилей. Бик әйбәт булды. Безгә бер причина. Хәмит абый, котлыйбыз сезне туган көнегез белән. Сезгә исәнлек, саулык, ак бәхетләр, корыштай сәламәтлек. Матур дөньяларда озак рәхәтләнеп яшәргә сынала бирсә. Гүзәл, сиңа зур рәхмәт, что син барыбызны да жыясың. Рәхмәт зур итеп. Очрашырга сынала бирсә. Хәмит абый, сезнең шушы матур юбилейгыз белән чын күңелдән котлыйбыз. Изге теләк, назлы сүздән башка тавык булмый затлы бүләкне безнең өчен бик кадерлесез, бик тә якын, бик тә кирәкле. Hürmetli Hamit abi, hizli isim күңелдән туган көнегез, 90 яшыгыз менән кайнар кутlayım. Sizge sağlık, selametlik, şatlık hem бәхеттәр теләйем. С юбилеем! Selam Sertamaqtan, isənmisiz klassdaşlar, sizə səlamlar jibərib Safin Radik bulam. Meni mağayın tanıysızdır, unutmağansızdır. Мен sizə barınızğa da qırıştaynlıqlı selametlik, quyaşday uzun ömür, bəxit, hər vaqt yolunuz aq, семьягызда татулык, балалар бәхете, мөхәббәт телим. Һәм сезнең булган бөтен хыялларыгыз тормышка ашсын. Мин сезне мәңге онытмаем һәм яратам. Мин сезне күпләрегезне күрмәгәнгә 30 ел артык булып китте. Әлдә WhatsApp уйлап тапканнар әле, аты үлгәнче мәңге күрешмәстә идек. Шулай инде нишләтәсең? Дөнья бит. Һәрберебезнең семья, балалар, күпләрегез инде нәнәй картатай булгандыр. Күпләребезнең авылда әтәниләре үлеп бетте инде. Барыбыз да почти еракта, шәһәрдә, тиз генә авылга кайтабыз да, бу хатнойда күрешеп тә булмый китәбез. Тагын эшкә, вот шулай дөнья. Гүзәл молодец ул. WhatsApp'та Одноклассник группасын оештырган. Мәңге яшәсен, аяк куллары сызлаусыз булсын аның. Ул мәктәптә укыганда да активист иде, әле дә шулай. Кичә миңа 31 июль көнне кичкә табан звонит итте. Хәмит абыйга 90 яшь зур юбилей икән диде. Котлап китәйек, фотоларыгызны җибәрегез булса диде. Мин мәктәптә укыган фотоларны тапмадым, шуңа видео җибәрергә булдым. Мин дә Хәмит абыйны котлап китәм әле. Безнең кадерле укытучыбыз Хәмит абый, син безне бәләкәй класстан 10нчы классны беткәнче математиканы укыттың. Һәрвакыт син безгә пример, икенче әти булып тордың. Безне тәртипкә, тыйнаклыкка, пөхтәлеккә, белемгә өйрәттең. Без сине уважать иттек, яраттык. Хөрмәтле Хәмит абый, котлыйбыз сине туган көнең, зур юбилеең белән, сиңа корыштай ныклы сәламәтлек, кояштай озын гомер, бәхет, балалар, оныклар шатлыгы, алдагы көннәрең якты кояш астында үтсен. Алла ярдәм бирсен үзеңә, аяк кулларың сызлаусыз булсын. Шул сиңа теләкләр. Без сине хөрмәтлибез, яратабыз. Котлау сәламнәре белән сине яраткан укучыларың. Шулай шагыйрь булып китәрмен әле. Һәм җырласа да килеп китте. Хәмит абый яраткан бер җыр бар. Ул бездән җырлаткан иде аны бер вакыт. Безне кабылмасак та. Күптән инде мин авылда эшләгәндә 92нчы еллары, наверное. Без сиңа Хәмит абый печәнгә барган идек. Занятиев Наил, Тахутдин Шамил белән печәнне иеп беткәч, әзрәк тоттык та башка китте бит инде. Җырлап җибәрдек даже. Ул җыр сагынганда дип атала. Онытмасам инде. Бер-ике куплет җырлап үтәм. Килеп чыкса. Сагынганда ак болытка кара, ак болытлар булып мин агам. Шыбыр-шыбыр яңгыр ява димә, күз яшьләрең булып мин тамам. Шыбыр-шыбыр яңгыр ява димә, күз яшьләрең булып мин тамам. Сагынганда ак буранга карап, ак бураннар булып мин явам.
Ак бураннар адаштыра димә, сине адаштыра мин һаман. Ак бураннар адаштыра димә, сине адаштыра мин һаман. Вот шулай, бетте. Ладно, классташлар, сау болыгыз. Шулай бер-берегезне онытмагыз, язып торыгыз. Пока. Исәнмесез барыгыз да. Без бүген Хәмит абыйны котларга җыелдык. Аңа үзебезнең теләкләребезне җиткерәсе килә. Хөрмәтле Хәмит абый, сезне күркәм юбилейгез белән тәбрик итәбез. Сезнең тормыш юлы һәм хезмәт юлы олы хөрмәткә лаек. Без сезне һәр вакыт хөрмәт итеп искә алабыз. Һәм үзебезнең тормыш юлыбызда шундый укытучыбыз булганга бик шатбыз. Ходай сезгә, күңелегезгә тынычлык, тәнегезгә сәламәтлек насыйп итсен. Барыгызга да олы сәламнәр җибәрәм, классташлар. Сагындырылган, очраша алмаганга бик күп еллар үтте. Менә без әйтәсе теләкләрне Радик молодец. Бөтенесеннән дә җиткерде. Bütün теләкләрен дә әйтеп бетте. Шуның өчен Хәмит абыйга исәнлек саулык теләйбез тагы бер мәртәбә. И bütün классташларга да Хәмит абый яшенә җитеп, олы хөрмәтле кешеләр булып яшәргә язсын. Барыгызга да сәлам. Мәктәпнең юбилеенда очрашыйк, бергә җыелыйк. 35 ел булып килә күрешмәгәнгә. Хәлләрне белешик, бер-беребезне муж таный да башларбыз. Урамда күрсәк, бер-беребезне танымайбыз. Әнисне күргәнем урамда. Хөрмәтле классташлар, кызлар, егетләр, менә бүген без шундый матур күркәм бәйрәмнәрнең берсе Хәмит абыйның юбилеена җыелдык. Классташлар белән мин дә Хәмит абый сезне бәйрәмегез белән кайнар котлыйм. Хөрмәтле Хәмит абый, котлайбыз сезне 90 яшьлек юбилейгыз белән. Сезгә исәнлек, һаулык, бәхетле, шатлыклы озын гомер, балалар, yeğenler шатлыклары теләйбез. Гомер хазинаһына өстәлде тагы бер ел. Моңайма еллар үтә дип ялмайһын, бәхетле бул. Котлы булһын байрамыгыз, тыныч булһын күңелегез, шатлык көйнештәр белән тулы булһын гомерегез. Гамле еллар, ямле көндәр теләйбез сон йөрәктән. Hiç кичекмәй кабул булһын безнең күркәм теләктәр. Сезгә бәхетле картлык теләйбез. Кадерле Хәмит абый, сезне ихлас күңелдән котлыйм. Олы матур бәйрәмегез белән. Сезгә шатлык, бәхет һәм сәламәтлек телим. Кадерле классташларым, мин шушы зур тантанага җыелуыбыз белән барыгызны да кайнар котлыйм. Барыбызга да исәнлек, саулык, озын гомер теләйм. Хәмит абый, тормыш хәзинәсенә өстәлде тагы бер ел дип, моңайма еллар үтә дип. Елмай син бәхетле булс, котлы булсын бәйрәмең, тыныч булсын күңелең. Һаумыгыз, дусларым, классташтарым. Һеҙгә Агыйдел ҡалаһынан ҡайнар сәлемдәрен ебәрә. Занятинова Тамара. Бушая Азнагулова дип ҡабул итерһегеҙ. Барығыҙҙы ла һағындым, барығыҙҙы ла күрәһе килә. Бер ултырып, гөрләшеп, һөйләшеп, йырлап ултырғыларыбыҙ килә, әлбиттә. Шулай уҡ быйыл беҙҙең яратҡан уҡытыусыбыҙ Хәмит абыйҙың да матур иҫтәлекле байрамы. Уға 90 йәш булып китте. Беҙ Хәмит абыйҙы бик яратабыҙ, хөрмәт итәбеҙ. Хәмит абый, һеҙҙе юбилейгеҙ белән ҡайнар ҡотларға рөхсәт итегеҙ. Юбилейгеҙ һеҙҙең Хәмит абый тик шатлыҡтар ғына килтерһен. Һеҙ уҡытҡан уҡыусыларҙың да яҡшы теләктәрен еткерһен. Таҙалыҡтар ғына һеҙгә яҙһын. Тигеҙ генә булһын юлығыҙ. Беҙҙе һөйөндөрөп оҙаҡ йәшәгеҙ һеҙ. Һыҙламаһын аяҡ-ҡулығыҙ. Хәмит абый, уҡыусылар өсөн бирҙегеҙ һеҙ барлыҡ көсөн. Дәрестәр ҙә гөрләп үтә ине. Зур рәхмәт барһы өсөн. Был теләктәр сын йөрәктән бар тик һеҙгә бара. Тыныс ҡартлыҡ, бәхет теләй Агыйделдән Тамара. Хәмит абый, һеҙгә оҙон ғүмер, таҙалыҡ теләймен. Классташтарым, һеҙҙе бик һағындым. Һеҙгә лә бер бәләкәй генә булһа ла, тауышҡайҙарым булмаһа ла, йыр йырлап ишеттерәйем әле.
строго не судите меня. Безнең урам, матур урам, тезелеп киткән аккаен. Безнең урам, матур урам, тезелеп киткән аккаен. Шул каеннарга караймын, әле һагынган һайын. Шул каеннарга караймын, әле һагынган һайын. Өстәлемдә сары лимон арымайды сезмәлә. Өстәлләрдә сары лимон арымайды сезмәлә. Уйнап гөрләп яшәгәстә һагынмайды сезмәлә. Уйнап гөрләп яшәгәстә һагынмайды сезмәлә. Һагынам, барыгызды ла һагынам. Алла бирһә, усрашып, һөйләшеп, серләшеп, гөрләшеп, йырлашып ултырырбыз әле дигән планда һаман мин янам. Алла бирһә, шулай булыр. Һау булыгыз, классташтарым. Барыгызга ла тазалык, бәхет, шатлыктар теләп калам. Сәлам, классташтар. Һаумыгыз барыгызда. Хәлләрегез ничек? Һезне күрмәгәнгә лә бик күп еллар булып киткән. Ни хәлләрдә яшәп ятагыз, кайһылләрдә яшәп ятагыз? Бер күрешеп осрашырга инде дигән теләк бөтәбездә лә бар инде ул. Бер ничек тә килеп сыкмай тора әле ул. Шулай итеп, яра WhatsApp дигән нәмәне уйлап тапканнар, шуның аша аралашып баһала торабыз инде. Исән һау яшәгез, бәхетле яшәгез, һау сәламәт булыгыз. Хаттар язышып торайык, осрашып торайык, Алла бирһә, исән булыгыз.